Хайырлы көн, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Татарстан 24 телеканалында турдан-туры эфирда мәдәни агарту тапшыруы. Барыгызга да матур һәм уңышлы көн теләп, сезне сәламлыйм мин, Гөлүсә Сыңгатуллина. Бу көннәрдә Татарстанның атказанган артисты Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры актеры Фәнис Сафин үзенең 50 яшьлек юбилеен билгеләп үтәчәк. Ул сабырлык, тыйнаклык үрнәге. Тик аның шушы сыйфатлары артында җырга моңга гашыйк талант ята. Артист һөнәре миңа язмыш бүләге ди ул. Бүген без яраткан артистыбызның иҗат юлы, аның рольләре һәм татар театрының бүгенгесе хакында сөйләшербез. Хайырлы көн, исәнмесез Фәнис абый, хуш килдегез. Хайырлы көннәр, Гөлүсә, хайырлы көннәр, хөрмәтле тамашачылар. Мине туры эфир булганга форсаттан файдаланып, әниемә дә сәламнәр җибәрәсем килә, әни карыйм дигән, әни сәлам. Менә шулай күңелле генә әйтеп башлап җибәрик әле, шулай бит Фәнис абый. Амин, шулай булсын. Һәм менә тамашачыларыбыз игътибарына тагын шуны әйтеп үтәсем килә, безнең инде тапшырубыз чыннан да турдан-туры эфирда бара. Әгәр дә инде кунагыбызга сорауларыгыз бар икән, безгә шалтыратыгыз, студиябызның телефон номерларын сез хәзерге вакытта экранда күрәсез. Фәнис абый, әңгәмәбезгә күчкән башта сюжет карап битәргә тәкъдим итәм. Ул инде сезнең хакта иҗатыгыз турында булыр. Игътибар экранга. Студия безнең бүгенге кунагы Татарстанның атказанган артисты Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры актеры Фәнис Сафин. Фәнис әфәнде Шүпрәле районы Иске Шүпрәле авылында туып үсә. Мәктәптә укыганда укытучы булырга тели. Тик соңрак төрле спектакльләрдә уйный, концерт тамашаларда катнаша башлагач, күңеле артистлык юлына тартыла башлый. Наил Дунаев һәм Илдар Хайруллинның актерлык бүлеген тамамлый. Укуы беткәч кире туган якларына кайтып китәргә җыена, ләкин язмыш башкача хәл итә. Фәнис Сафинны данлыклы Камал театрына эшкә чакыралар. Һөнәрем язмыш бүләге ди Фәнис әфәнде үзе. Фәнис абый, димәк инде 1996 елда сез данлыклы Камал театрына эшкә урнашасыз, шулай бит? Һәм шуннан соң инде башланган беренче рольләрегез, һәм инде тәүге сынаулар белән дә очрашырга туры килгәндер. Менә театрга нинди өмет-хыяллар белән килгән идегез? Һәм алар акланды дип әйтә аласызмы? Беренчедән, мин инде менә бу роль өчен бик зур рәхмәт, бик матур роль килеп чыккан. Дөресен әйтергә кирәк, Гөлүсә, мин инде үземне бер дә артист булыр дип уйламаган идем. Мин башта соңгы 2 елда мәктәптә укыганда үземне укытучы булырга әзерләдем. Һәм ниһаять ниндидер төрле сәбәпләр аркасында мине язмышым укытучы түгел, мәдәният һәм сәнгать институтына китереп чыгарды. Анда да мин әле режиссер булырга дип хыялланып бардым, артист түгел. Алданырақ бардык, чөнки анда әзерлек курслары бар иде. Анда менә минем укытучым, булачак укытучым Илдар Хайруллин укыта иде, сәхнә әсәрләрен бирә иде, ача иде. Шул вакытта Илдар абый миннән сораган иде, син кем булырга телисең? Әйтәм, мин режиссер булам, әйтәм, мин районга кайтам. Туктале ди, менә ди, Камал театрында актерлык бүлеге була ди. Әйдә ди, актерлыкка килде. Әйтәм, юк, мин режиссер булам. Күрәсең инде ул вакытта районга кайтып режиссер булу минем өчен Галиәскәр Камал театрында артист булуга караганда ничектер дәрәҗәлерәк булып күренгәндер инде күрәсең. Шул вакыт мин каршы килдем. Шул вакыт миңа кемдер килеп әйтте дә, син дә укытучы үзе чакыра икән, син бар ди. Син инде институтка кергән булып саналасың ди. Миңа бит нәрсә инде алга кайтасы килми, шул институтта укыйсы килә. Мин инде ризалаштым актерлык бүлегендә укырга. Шулай итеп актерлык бүлеген тамамлагач, әле бит ул Илдар абый чакырды, сине театрда менә кычак җәеп көтеп торалар дигән сүз түгел. Барыбер дә рәхмәт, 1 елга сынау өчен калдырдылар. Әгәр дә шул сынауны үтәрсәң, син Камал театрына каласың, сынауны үтәлмәсәң инде Камал театрына китәсең. Минем шул вакытта менә иң төп максатым шул 1 ел дәврендә зур максатым булды. Ул да инде мин беренчедән театрга гашыйк булдым шул арада һәм бөтен гомеремне театрга багышларга дигән максат туды. Бүген инде мин әгәр дә юбилеемне Камал театрында үткәрергә җыенам икән, димәк мин ул максатка ирешкән булып чыгам. Һәм бу чыннан да инде язмыш бүләге булып чыккан дип әйтергә кирәк, шулай бит Фәнис абый. Шулай язмыш бүләге, чөнки бу көтелмәгән вакытта килеп чыккан әйбер. Уйламаган вакытта килеп чыккан әйбер. Менә остазларыгыз хакында да сөйләшә башладык, шулай бит. Аның берсе инде Наил абый Дунаев, шулай бит. Ялгышмасам. Илдар Хайруллин. Әйе, 2 остазыгыз. Менә билгеле бит инде Камал театры труппасына алынганнан соң сез алар белән берлектә бер сәхнәдә спектакль
спектакльләрдә уйный башлыйсыз. Менә алар бит инде сезнең укучыларыгыз, алар укытучыларыгыз, алар белән бер сәхнәдә уйнау менә нинди хисләр уята иде? Ул җаваплымы? Беләсеңме, Гөлүсә, менә укытучыларның укучылары бик күп була. Менә без кайсы гына театрга барсак та, Илдар абыйның да, Наил абыйның да кайда гына укучылары юк. Ә менә бер сәхнәдә, бер театрда эшләүче укучылар бик сирәк. Шушы менә сирәк кенә артистлар арасында мин дә бар. Ул үз укытучыларың белән бер сәхнәдә уйна, бер спектакльдә уйна, ул зур бәхеттер инде. Менә мин шуны әйтәсем килә, син бит инде сорамакчы, авыр булдымы? Юк. Юк, җиңел булды. Чөнки алар мине бер кашанда килеп спектакльдән соң менә бергә уйнаган спектакльләрдә бер кашанда тәнкитләмәделәр. Менә син начар уйнадың, нишләп болай уйнадың, тегелә уйнадың. Уйласалар да алар миңа ул әйберне килеп әйтмәделәр, тик килеп мактау сүзләре генә әйттеләр. Менә бүген шәп булды, бүген әйбәт уйнадың, бу ролең әйбәт, бу образың әйбәт. Ну, бу мактаулардан соң инде ничек дип әйтергә, аркага канатлар чыга, күкләргә күтәрелеп китәсең. Шундый рәхәт булып китә. Шуңа күрә мин форсаттан файдаланып, әлбәттә Илдар абыйга да, Наил абыйга да рәхмәтемне әйтәсем килә. Әле шуны әйтәсе килә, без Илдар абый белән һаманда партнерлар булып уйныйбыз. Әле менә юбилейда уйнала торган Өйләнәм та спектаклендә без аның белән партнерлар. Наил абыйга ул инде кызганычка каршы безнең арабыздан китеп барды. Менә бүген әйткән рәхмәтләрем аңа дога булып ирешсен иде. Амин. Урыны жмакта булсын иде. Фәнис абый, аннан соң менә мин беләм, сезне еш кына Диләфрүзгә дүрт кияү спектаклендәге Җәмил образыгыз белән чагыштыралар, шулай бит. Менә үзегез ничек уйлыйсыз? Сезне ачып бирә алырдай ролегез уйналдымы әле? Беләсеңме, Гөлүсә, ул артист кеше бер качанда канәгать булмас инде. Ролыннанмы, менә мин җитәрлек роль уйнадым, миңа җитә, минем шундый рольләрем, ул һәрвакыт канәгатьсезлек белдерә. Җәмилгә килгәндә, менә Җәмил образы ул минем ничек әйтергә, эшке халәтемнең, үземнең тормыштагы эшке халәтемнең чагылышы. Миңа ул образны биргәч, ул рольне биргәч, мин инде интегеп образлар уйлап тормадым. Чыктым да үземне уйнадым да бирдем. Ничек бар шулай? Ничек бар шулай уйнадым, чөнки мин ул Җәмил образында үземне күрдем. Тагын бер роль бар, менә кызганычка каршы мин рольне уйный алмадым. Ул Мулла спектакль, Туфан Миңнуллинның Мулла спектакле, анда инде Әсфәндияр роле. Менә мин ул спектакльдә ул шушы Әсфәндияр ролен уйныйсым килгән өчен, ки анарда да мин үземнең эчке халәтләремне күрдем ул образда да. Анда уйный алмасам да, бәхетемә каршы, миңа Фәрит Рафкатович Мансур Гөләҗевнең Исәнмесез спектаклендә Мөслим ролен бирде. Анда да минем эчке халәтләрем чагылды. Шуңа күрә менә бу эч образда миңа калса, менә минем эчке халәтләрем чагылды дип әйтсәм, ялгыш булмас иде. Менә тамашачыларыбыз да театрга баргач, әлеге спектакльләрне игътибар белән карасыннар әле, шулай бит. Фәнис Сафин нинди икән ул? Әйе. Фәнис абый, аннан соң менә гадәттә шундый сүзләр ишетергә туры килә. Яхшы роль ул тиз генә ачылмый, артист белән кайчышлы уйный диләр. Менә кайсы ролегезнең эзенә төшү аеруча да авыр булды? Андыйлар бармы? Безгә һәрбер образны тудыру бик авыр була инде. Мин әйтмәсем, менә бу образны җиңел булды, авыр булды дип. Чөнки без беләсеңме, менә без театрда бит инде ничек сөйләшәбез. Без образ ясадык, образны тегеләй булай иттек димез. Без образны тудырдык дип әйтәбез. Шуңа күрә менә безгә ул рольне бирүгә башыннан ахырына хәтле без көне-төне буе шул образ турында уйлап йөрибез. Ятсак та уйлыйбыз, тырсак та уйлыйбыз. Кай вакытта урамда барганда теге кешеләр яктан кеше карашы күрәсең дә, син ни икән, кычкырып сөйләшеп барасы икән, шул образ буенча. Кешеләр шуңа сиңа игътибар итәләр икән. Шундый хәлләрдә булгалады. Аннан соң шуны әйтеп китәсем килә, мин бит инде теге эпизодик рольләрдә күп уйнарга туры килде. Менә эпизодик рольләр бик җиңел була диләр инде, име? Менә ул сүзне инде профессионал булмаган кешеләр әйтә. Әгәр дә профессионал булган кеше әйтмәс иде андый сүзләрне. Нинди генә роль булмасын, инде образ гына алмасын, баш рольме ул, икенче пландагы рольме, эпизодик рольме, син сәхнәгә чыгып, тамашачының хәтерендә калырга тиеш. Менә эпизодик рольләрдә әйтик, син беренче пәрдәдә уйныйсың да, икенчесендә чыкмыйсың инде. Анда эпизодик рольдә уйнаучы актер ни кебек, сапер кебек, аңа ялгышырга ярамый. Әгәр дә ялгышсаң, әгәр дә син менә шушы бер чыгуда тамашачы күңелгә кереп кала алмасаң, тамашачы инде баш ергә чыккач туктары була, кем уйнадысың. Кайда уйнады бу дип аптырап утырачак инде. Әгәр дә менә инде икенче беренче пәрдәсендә мәсәлән чыгасың, икенче пәрдәсендә чыкмыйсың. Менә икенче пәрдәсендә дә тамашачы сине көтеп утырса инде, ул вакытта инде синең образың уңган булып чыга. Әле ахырдан килеп сиңа әйтсәләр дә, ой, Фәнис, менә карадым, образың бик әйбәт, сиңа тагын сине бер тагын бер чыгарырга иде дип, менә җитмичә калды дип әйтсәләр,
Шуңа күрә нинди генә образны алма, һәрбер образны тудыру бик авыр. Әгәр дә инде ул кая булса качып йөрсә дә, аны эзләп табырга кирәк. Менә тамашачыга чыгарып тәкъдим итәргә кирәк. Аннан соң менә Фәнис абый бар шундый артистлар дип әйтик, аларга инде менә кеше фикере кирәк. Әйтик анда режиссерның фикерен ишетү кирәк, шул вакытта коллегаларның фикерен ишетү кирәк. Менә бар шундыйлары, алар инде үз-үзләренә ышанган булалар. Менә үзегезне кайсы төркемгә кертәсез? Беренче төркемгә. Мин бер качан да беркемгә дә үпкәләмәдем. Читтән караш кирәк. Читтән караш кирәк, әлбәттә. Анда инде үзеңнән тора. Алар читтән караш фикерләр күп булырга мөмкин. Син аларны фильтр аша чыгарга тиеш. Үзеңә кирәкләрне аларга кирәк, кирәкмәгәннәрен колак аша үткәргә кирәк. Мин инде күп очракта колак салам. Чөнки ансыз булмый, ансыз ярамый. Күп очракта бит инде артист үзен яктан күрә алмый. Шуңа күрә яктан күргән, әйтелгән фикер кирәк булачак. Мин уңай карыйм андый әйберләргә. Менә шулай да артист буларак үзегезгә нинди таләпләр куясыз? Беренче чиратта дип әйтик. Иң мөһим таләпләр ул тырышлык һәм җаваплылык. Әле бит театрда талант кына җитми. Umuman bizning teatrda baribizda talantli җегетләр, сәләтле җегетләр, кызлар. Менә җаваплылык кирәк. Ансыз булмый. Минем иң зур таләпләрем шул. Әле режиссер да бит сиңа менә талантыңа карап алмый, кай вакытта синең җаваплылыгыңа карап ала, эшләп чыга аламы, тырышлыгы бармы ул рольне уйнарга. Менә шуңа күрә шул ике таләп. Аңлашылды фикерегез. Менә бүгенге тапшыруга әзерләнгәндә мин сезнең белән бәйле бик күп төрле мәкаләләрне укып чыктым, интервьюларыгыз белән таныштым һәм ялышмаса менә 2003 елда биргән интервьюгызда сез мин бик оялчан дип әйткәнсез. Һәм менә әлеге сыйфатты миңа сәхнәдә комачаулый дигәнсез. Бу инде барысы да тәҗрибә белән килә торгандыр, әйме? Юк, менә нәрсә дип әйтәсем килә. Ничек җиңдегез менә бу әйберне? Җиңмәдем. Хәзер дә шул. Менә синең каршыңда утырам, мин бөтенләй кашыйм. Мин аны күрсәтмәскә тырышам, ләкин кашыйм. Юк, беләсең, бездә Русия менә без бит инде авыл балалары. Бездә тыйнаклык, бездә сабырлык, бездә менә ул авылчанлык шул хәтле кирип сиңгән. Аны берничек тә чыгарып булмый. Ул спектакльләрдә дә күренә, ул тормышта да күренә. Шуңа күрә менә ул вакытта 2005 елда әйтелгән әйберләр, алар барсы да миндә саклана. Бәлки мин бераз өйрәнгәнмендер аларны яшерергә, ләкин минем күңелдә эчке якталар барсы сакланып килә. Менә шулай да миңа калса, менә әлеге сыйфатыгыз сезгә ничектер сәхнәдән аерым бер яктылык һәм җылылык исти кебек. Ничектер сезне яраттыра кебек. Мин шулай булса, рәхмәт бик зур. Мин моны истә калдырман. Шулай дәвам итәсез. Андый характерлы артистлар да булырга тиештер инде сәхнәдә, оялчан артистлар да булырга тиештер. Менә әсәрләр турында да сөйләшеп үтсәк, сез классик әсәрләргә үстенлек бирәсезме, әллә инде заман драматургиясе якынракмы? Мин гомумән артист буларак рольләргә бик саран кеше. Мин һаман рольләр миңа биреп бетермәделәр шикелле тоела. Шуңа күрә, әгәр дә режиссерыбыз миңа нинди булса да кайсыдыр классик әсәрдәнме яки заман әсәреннәнме роль бирә икән, мин аны рәхәтләнеп ул роль өстендә башлыйм, эшләүгә алынам. Шуңа күрә мин теге аерып әйтмәсем, менә бусы миңа әйбәтрәк, тегесе нирәк, начарак дип. Шуңа күрә алар арасында аерма юк. Һәрберсен тырышып эшләргә тырышам. Иң мөһиме нәтиҗә булсын, шулай. Нәтиҗә булсын, тамашачы күңеленә кереп калсын. Фәнис абый, менә әйтеп уздык, димәк инде бик тиздән Камал театрында сезнең юбилей кичәгез узачак. Менә гомер бәйрәмегезгә нинди хисләр белән керәсез? Дулкынлану бармы? Бар, әлбәттә, дулкынлану бар. Чөнки әйтәм бит, без инде студент вакытта да менә бөтен театрның бөтен почмакларын айкап йөргән вакытта, миңа менә театрда кайчан булса да 50 яшь тулыр дип беркем дә уйламаган, уйламыйсың да. Менә ниһаять миңа 50 яшь тулды. Әлбәттә, шатлыклы. Беренчедән мин Камал театрында, Татарстанның Гөзек кашы, Академия театрында артист булып эшлим. Исемем бар, Аллага шөкер. Барыбер коллективта үземә карата ниндидер ихтирам сизәм, үземә карата җылы мөнәсәбәтләр сизәм. Бу бит инде бәхет, үзе зур бәхет. Шуңа күрә мин зур шатлык белән керәм бу юбилейга. Аннан соң менә юбилейга шулсы да сөендерә, юбилейга әзерләнгән вакытта инде мин бик борчыла калдым. Теге билгеле булгач, көне билгеле булгач, аптырап калдым, куркып калдым. Шунда да администрациялар әйтәләр, син дә борчыласың. Без барысын да үз өстебезгә алабыз, тынычлар, син әнә спектакльне чык та уйна. Шундый вакытта ничек инде менә шундый театрда бәхетле булмыйсың? Әйе шул. Бу минем өчен зур бәхет. Аннан соң барбыр, шуны да әйтеп битәргә кирәктер. Менә Камал театры ул инде шәхесләренә карата бик игътибарлы, шулай бит. Һәрберсенең юбилеен матурлап, зурлап уздыра.
Әфәрин дип кенә әйтәсе килә. Аллаға шүкір, Аллаға. Фәнис абый, менә юбилейгыз уңайыннан безнең хәбәрчебез махсус сюжет әзерләде. Карабызыйк әле. Игътибар экранга. Әйдәгез. Татарстанның атказанган артисты Фәнис Сафинга 50. Бик тиздән ул күркәм юбилейын Камал театрында билгеләп үтәр. Шушы уңайдан хезмәттәшләренең дә әйтер сүзләре, җиткерер теләкләре бар. Фәнис Сафинна мин беренче тапкыр Ркаил Зайдулланың «Саташкан сандугач» дигән спектаклендә Ләбиб ролендә күргән идем. Ул шундый самими, халыкчан, ихлас, бер катлырак та шул вакытта авылдан килгән егетне уйнаган иде. Мин аны нәкъ тормышта да шундыйдыр дигән кебек хис калды. Чөнки спектакльдә без аның белән бергә уйныйдык. Ул безгә яшәргә килә иде сюжет буенча инде. Менә шул Казанда яшәгән вакытта инде ул бөтенләй авыл күзаллавы белән Казан шәһәр күзаллавының бәрелешен бик оста чагылдыра ала иде. Шунда мин игътибар иттем аның әле тагы драматик кичерешләргә дә бай артист булуын. Инде кара рәхмәт булсын, инде түлибез дидем ишинде, түлибез. Иртәгә үк акчасын спалга алырсыз. Нәрсә аңламаган булып кыларасыз инде. Фәнис абыйны беренче тапкыр укырга килгәч, театрда укый башлагач, беренче курста безне Казан сөлгесе дигән спектакльгә массага керттеләр. Ул безнең анда әйдәманыбыз булды. Аның шундый тавышы безләр аны белмидек ул вакытта. Менә ул Фәнис Сафин дип әйттеләр. Аның тавышы көр. Аның хәзер дә тавышы шундый көр. Шунда мин аңа бик сокланган идем. Анасы саткан шел булды инде шул авызларын, телләрен. Шул җыпкайтын унытма инде билгесен. Фәнис абый, менә без театрга килдек кенә, мин аны хәтерлим. Ул бик матур роль башкарган иде. Диләфрүзгә 4 кияүдә. Төп рольне уйнады ул, Ямил ролен. Бик матур җырлап, шундый инде, лирик роль. Һәм минем өчен ул анда ачылды, актер буларак. Тагы да менә икенче яктан аны ачты Илгиз Зәйниев Галия Бануда кичкенә генә эпизод рольдә уйнады ул. Әмма дә ләкин аны шундый җитди башкара иде, бик кызык, шундый эпизодик роль иде аның. Пластикасы да бөтенләй икенче төрле инде. Саклап килгән өчен алды. Сез ишеттегезме? Аксакта җыелы. Солдаттан ничәмен биреп калды? Ничәмен биреп калды? 5000 дип була, 5000. Шуннан да инде хезмәттәшләрдән менә шундый җылы сүзләр ишетү инде бу артист кеше өчен бик зур сөенечтер, шулай бит? Ой, зур Бердәм тату рәхмәт. коллективта эшләү. Зур рәхмәт артистларга, рәхмәт шундый интервьюлар биргән өчен, бу минем өчен бик кадерле. Менә әйләнем тот спектакленә әйләнеп кайтсак, әйтергә кирәк инде монда төп рольләрнең берсен, ягъни инде сез башкара торган рольне сез Рамил Вәҗиев белән чиратлашып уйныйсыз, шулай бит? Менә спектакль 2 составта чыкканда моның нинди уңай яклары һәм нинди тискәре яклары бар? Әгәр дә вакыт калса, бер әйбер сөйләмәкче булам. Бу инде әле эшли башлаган вакытта гына Марсель абый мине баскетболистка алды. Шул вакытта икенче состав итеп алды. Шулай сәхнә өстәл артында эшләгәндә ул бик күп өстәл артында эшләргә ярата. Шунда образда туа иде, шунда мөнәсәбәтләр дә туа иде. Без инде икенче состав киләбез дә утырабыз, бер нәрсә эшләмибез. И бу бер көнне әйдәгез әле чыгыгыз әле сез укыгыз. Без ул чыктык та инде икенче состав. Ничектер булай өстен генә укып бирдек. Шунда кызып китте. Марсель абыйның иң усал чакларын беренче тапкыр шунда күрдем, куркып калдым. Сез нәрсә, икенче состав, беренче составка караганда да әзер булырга тиеш. Ул бүген менә сәхнәгә чыгып уйнап бирергә тиеш дип безне бик катерләде. Тагын ниндидер сүзләр сөйләгәндер инде. Менә шул бик каты бәгыргә сеңеп калган. Шуңа күрә миңа бүгенге секендә икенче план рольдә юк, беренче планда юк. Мин әгәр дә икенче план түгел ни? Икенче состав. Икенче состав. Икенче составта юк, беренче составта юк. Шуңа күрә мин инде икенче составта булсам да, һәр вакыт сәхнәгә чыгып уйнарга әзер торам. Бу инде менә моның өчен инде Марсель абыйга бик зур рәхмәт. Фәнис абый, менә тапшыруыбызны йомгаклап, театрга бәйле тагын нинди максатларыгыз, нинди хыялларыгыз бар? Беләсеңме, минем максатым бер генә, менә тагын бер Марсель абыйның сүзләре искәчә. Театр ул кеше белән бергә яралган. Әнә теге беренче кешеләр учак янында теге нидә биегәннәр, кычкырганнар, сөйләшкәннәр. Шул вакытта Марсель абый әйтә, менә кеше белән яралган театр шулай кеше белән генә, кешелек белән генә бетәчәк ди. Мин
Театр яшәр, Аллаһы бирсә, бетмәс театр булыр. Ләкин менә безнең театрга кагылышлы, Камал театрына кагылышлы, минем әйтәсем килә, ул һәр вакыт татар театры булып калсын иде. Ул театрда һәр вакыт татар спектакльләр уйналсын иде. Менә минем максатым, хыялым шул. Бик матур максатлар, бик матур хыяллар. Һәм шуннан да әйтергә кирәк, адәм буласын хыял яшәтә, матурлыкка омтылу яшәтә, бигрәк тә инде миңа калса иҗат кешесен шулай бит. Менә киләчәктә дә тормышыгыз матур мизгелләрдән торсын иде, зур рольләрдән торсын һәм әлбәттә инде юбилейгыз гөрләп булсын иде. Һәм без тамашачыларны сезнең юбилей кичәгезгә чакырып калабыз, шулай бит. Амин. Рәхим итегез. Юбилейга. Бик зур рәхмәт, Фәнис абый. Киләчәктә дә әйткәнемчә инде тапшыруыбызда көтеп калабыз. Сау булышабыз. Амин. Сау булыгыз. Сау булыгыз. Хөрмәтле телевизор караучылар, инде бүгенгә шулар иде. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр.